Бу Татарстанның иң ихтыярый проекты. Быел Том Сойер Фест фестивалендә катнашучылар саны 130 кешегә җитә. Алар буш вакыты булган сайын тарихи йортларны ремонтларга булыша. Бушка эшлиләр. 3 йортны тәртипкә китерү өчен 5 миллион сум акча тотыла. Анысы да буяу, такта, калай алу өчен үзгәргән йортлар һәм күңеле белән үзгәргән кешеләр турында киләсе материал. Казан үзәгендә Калинин урамында урнашкан әлеге 12-нче йорт элек шундый аянычлы хәлдә була. Монда берничә гаилә яши, суны колонкадан алалар. Замана уңайлыклары турында сөйлисе дә юк. Әмма бу елның җәендә биредә төзекләндерү эшләре башкарыла. Аның нәтиҗәсендә әлеге йортның диварлары ныгытыла. Күргәнегезчә алар менә шундый матур, ачык кызыл төскә керә. Әмма шунысы иң мөһиме, әлеге объект уникаль. Чөнки Том Сойер Фест фестивале кысаларында беренче мәртәбә йортны төзекләндереп кенә калмыйлар, аны инженер шелтәрләренә дә тоташтырачаклар. Әлеге эшкә 500 мең сум акча тотылачак. 1905 елда төзелгән йорт агач архитектурасы үрнәге, шуңа да ничек бар шулай кала. Элекеге милли бизәкләрне дә саклыйлар. Ә бу Том Сойер Фест җиле кагылган икенче тарихи һәйкәл Богородский йорты. Анда эш дәвам итә. Мы уже покрасили дом. Башта йортны чистарттык, аннары буядык, ул менә шундый көрән төстә булачак. Нигезен эшләп бетерәсе калды. Тәрәзәләр куябыз. Бу Казанда модерн стилендәге бердән-бер йорт. Фатих Кәрим урамында урнашкан Беркутов йортында да быелга эш тәмам. Том Сойер Фест кысаларында быел 3 йорт торгызыла. 130 волонтер, шул исәптән чит ил вәкилләре һәм хәйриячеләр кушыла. Калинин урамындагы йортны фин актеры Вилиха Апасала да буй хәтта. 3 йортка 5 миллион сум акча китә. Особенно прибавить сюда. Моңа кешеләрнең ихлас йөрәктән башкарылган кул эшендә кушсаң шулай килеп чыга да. Әмма бу сумма шартлы. Ниндидер коммерцияле оешмаларны җәлеп итсәк, күпкә күбрәк чыгым булыр иде дә. Моның кадәр нәтиҗәле һәм матур да килеп чыкмас иде. Самарада башланган проектка Казан беренчеләрдән кушылды һәм 4 ел эчендә 15 тарихи йортны яңартты. 2016 елда ЮНЕСКОда Том Сойер Фестны иң нәтиҗәле иҗтимагый эшләрнең берсе дип атый. Быел Казанда Россиядә беренчеләрдән булып волонтерлар җәлеп итү тәртибен закон нигезендә хәл итмәкчеләр. Подзаконный акт булырга тиеш. Эшлидеран кешеләргә нинди рөхсәт ителә? Менә шул эшләрне без белергә тиеш. Том Сойер Фест нәтиҗәләрен 21 сентябрьдә сезонны ябу тантанасында игълан итәчәкләр. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы.